Башка темаларга Әлмәт районында чыккан янгында 3 кеше халак була. Бүген төнлә Кылшарип авылындагы агач йортка ут каба. Янгын сөндерүчеләргә хәбәр сәгать 3-тә килгән. Утны алар 40 минуттан утны сөндерү белән алар 40 минуттан артык көрәшә. Йорт хәрабәләре арасыннан 3 ирнең үле гәүдәләрен табып алалар. Аларның икесе туганнар булган, өчесенең кем икәнлеге әлегә ачыкланмаган. Апчактар, мен күрмәдем, трюпларын күрдем просто. Без 300 калабыз дип курыктык инде. Булар нәрсәкә, буларның берәйберләре дә юк, маллары да юк. Алды 2 ел элек мунчаларын яндырганнар инделәр. Ана бит мунчалары янганы артта. Менә бит берсе терәлеп тора. Тикшерүчеләр фаҗиганың сәбәпләрен ачыклау өчен экспертизаларга билгеләгән. Әлегә эш прокуратураның аерым күзәтүендә булачак. Тикшерү органнары тарафыннан шәхесе ачыкланмаган кешегә карата Россия җинаять кодексындагы 109 маддәнең 3-нче өлеше буенча җинаять эше кузгатылды. Бу саксызлык аркасында 3 кешенең гомерен өзү. Прокуратура әлеге карарны законлы һәм нигезле дип таныды.